Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы, студияда Фәнис Камал, хәерле кич. Пандемия башыннан иң зур саны узган тәүлектә илдә коронавирусның 14 меңнән артык яңа очрагы теркәлә. Татарстанда да көзге рекорд тәүлек ішендә 36 кеше авырый башлаган. Шуларның 20-ші Казанда тәүлегенә коронавирус иң күп теркәлгән төбәкләр исемлегендә бүген Мәскәү 4573 кеше, Санкт-Петербургта 602, Мәскәү өлкәсендә 429, Ростов өлкәсендә 280, Түбән Новгород өлкәсендә 277 хаста теркәлә. Күрше Мариэлда исә 37 очрак, Чуаштанда 38, Ульяновск һәм Саратов өлкәләрендә соннар күпкә зуррак, аларда 170 һәм 353 очрак. Бүген Роспотребнадзор оешма һәм предприятие җитәкчеләренә дә мөрәҗәгать белән чыкты. Коллективларда контрольны көчәйтергә, эш урынында җыелып чәй эчмәскә, киңәшмәләрне онлайн үткәрергә. Хәзер коронавирус табылган авыручыларны һәр икенчесе эшчеләр, хезмәткәрләр. Республикада һәр кайсы якка таба барасың? Тулырак Рәмзилә Гафиятуллина. Мы видим некоторую расслабленность. Хезмәт коллективлары иркенәеп китте, ди Любовь Авдонина. Авыручылар күп булган 127 оешманың 83-ендә хилафлыклар табылган инде. Мондый урыннарда вирус таралу куркынычы зур. Статистика күрсәткәнчә, авыручыларның һәр икенчесе хезмәт иясе. Максимально все-таки ограничить контакты. Эш урынында элемтәләрне мөмкин кадәр киметергә, киңәшмәләрне онлайн режимда үткәрергә, эш урынында җыелышып чәй эчү, туган көн үткәрүләрне бетерергә кирәк. Таҗлы авыру Раифа монастырының да ишеген шакыган. Монда яшәүче берничә кешедә ковид билгеләре булганлыктан гыйбадәтханәне 10 көнгә ябарга карар кылына. Менә бүген монастыр тирәсе бушап калган иде инде. Парк привлекает большое количество посетителей. Аңа кадәр чикләүләр Раифадагы Диндраригада да кагылган иде. Кабат өйдә ябылып утырмас өчен һәркем һәр урында саклану чараларын үтәргә тиеш. Казан метросы аша көненә 80-90 мең пассажир үтә. Шуңа чисталык мәсьәләсенә биредә аерым игътибар җир астына төшкәндә битлекне кию мәҗбүри. Просим носить маски. Битлеген юң икән, кире боралар. Актык атнадагына бүген көндә үзебезнең шул тикшерүләр аркасында 4 меңгә якын кешегә бүген көндә без үзе туктатып, аларга замещение ясап, шелтәләр белгертеп, метрога кертмәскә дигән тәкъдимнәр бирдек. Үзенең һәм башкаларның сәламәтлеген куркыныч астына куючыларны вагоннардан да аулыйлар. Битлекнең дөрес итеп киелүе мөһим. Кайберүләргә мондый искәртүләр ошамый. Имеш Конституциядә язылган ирекне чиклисез. Антиларга җавап итеп Любовь Авдонина булай диде. Конституционное право. Конституция хукукы дигәндә башкаларның сәламәтлегенә зыян китермәү бурычын да онытмагыз. Анысы да илнең төп законына язылган. Алайда әллә шелтә белдерү яраган, әллә саклану кирәклеген аңлыйлар. Пассажирлар арасында без бүген битлексезләрне күрмәдек тә. Беркемне дә заражать итәсем килми. Шуңа күрә масканы киям. Вирустан коткарып булмый, маска киям белән. Әмма табиблар һәм Роспотребнадзор бу сүзләр белән килешми. Чир йөртүчләрнең 70%-ны шулай иркенәеп, битлекләрен ияккә төшергән булган. Нәтиҗәдә сырхауханәләрдә чират. Кемдә ОРЗ, кемдә ОРВИ, кемдә ковид. У нас значительно увеличилось количество. Мөрәҗәгатьләр саны сизелерлек артты. Табибны өйгә дә чакырталар, сырхауханәләргә дә киләләр, ашыгыч ярдәмендә еш чакырталар. Саклык кагыйдәләре эштә дә, өйдә дә, подъездда да бер үк, чиста тоту. Һәр көндәге дезинфекция үткәрәбез. 1 сәгать. Казан подъездларын яңадан яз айларындагы кебек чистарта башладылар. Беренче каттан 3-нчегә кадәр һәр көнне хлорлы су белән юалар, дезинфекция үткәрәләр. Күптән түгел ремонт булды подъездыбызда. Бик чиста, бик матур. Зияны юктыр дип уйлыйбыз. Микробларны үтерәдер. Җәмәгать транспортында һәм күп катлы йортларда санитар таләпләр үтәлә. Ә инде калганы кешенең үзеннән тора. Рәмзилә Гафиятуллина, Ринат Сафин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Авырып китсәң, кайсы очракта сырхауханәгә барырга, кайсысында ашыгыч ярдәм хезмәтен чакыртырга, үз белдегең белән дару эчәргә ярыймы? ОРЗ, ОРВИ, ковид кебек авыруларның барысы бергә килә торган чорда Татарстанлыларда күп сорау туа. Айгөл Бәдретдинова аларны республиканың баш инфекционисты Халид Хайретдиновка бирде. Халид Сабанович, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Хәзер шундый чорда яшибез. ОРЗда, ОРВида, пневмониядә, коронавируста температура 38 градуска күтәрелсә, яисә мин ниндидер симптомнар сизсәм, үзеңә сырхауханәгә барыргамы, яисә ашыгыч ярдәм хезмәтен чакырыргамы? Агар температура югары булмаса, чакырырга минемчә табибны өйгә. Температура беренче көн югары булса, һава җитмәсә, одышка килеп чыкса, йөрәк чирләре, үпкә чирләре, шикәр чире булса, монда сузырга кирәк түгел, кирәк
инде скорыны шакырга, больницкая ятырга. Еш кына табиблар үзебез килмибез, страховканага үзегез килегез диләр. Ул чиракта страховканага барып, анда чиратта утырып бер-береңә вирус йоктыру куркынычы юкмы соң? Мына кеше поликлиникага үзе барса, битлектен дә мөһим киергә. Чөнки менә бу инфекция хаваша тарала, перчатка орны куварга киергә. Чөнки менә инфекция таралырга мөмкин хаваша гына түгел, контактный юл белән. Кайбер чиракларда табиблар өйгә соң гына килә, кичке 6-дан соң. Ул чиракта, әгәр дә хәлең начарланып китсә, ниндидер дарулар эчә торырга ярыймы? Була жаропонижающий препараторны табиб кинашсыз ишергә. Мына башка препараторны кирәк инде кинашышырга. Беренче көннәрдә файдалы булырга мөмкин мына бу вируска каршы препаратлар. Антибиотик турында әйтергә тием, мына беренче көннәрдә антибиотикларны кулланырга гел кирәк түгел. Ковид булганда, коронавирус инфекция булганда бернинди файда итмәй инде. Ә кеше компьютер томографиясын ясатуны таләп итә аламы, яисә моның бөтенләй кирәге юкмы? Күпчелекнән мына бу ковид узырга мөмкин мына бу ОРВИ симптомнары сыманная, охшашая. Шул вакытта компьютер томография кирәк түгел. Ләкин моны аска төшсә инде инфекция, үпкә зарарланса, пневмония килеп чыкса, да подозрение булса, да инде кирәк ясарга компьютер томографияны. Ләкин аны ясарга кирәк беренче көннәрдә түгел, кайдар 4-нче, 5-нче көннәрдә. Нашу вакытта. Татарстанга вакцина кайтты, аны инде 3 кешегә ясаганнар дип ишеттек. Бу чыннан да шулаймы? Аның нәтиҗәсе турында сөйләргә буламы әле? Нәтиҗә турында сөйләргә иртә әле, чөнки үзергә тиеш беренче атна, менә бу иммунитет килеп чыксын өчен. Гаиләдә әни яисә әти, яисә икесе дә авырса, балаларны ничектер сакларга кирәкме, яисә аларга вирус күчмиме? Балалар арталар, ләкин саны буенча авырталар азрак, аларның ковид күбрәк җиңел формада уза. Шул вакытта була үткәрергә профилактик терапияны, шул вируска каршы препаратлар белән. Рәхмәт сезгә интервью өчен, сау булыгыз. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Тукай районындагы Иволга ширкәте янында бакчачылар медицина калдыкларына топ була. Кара капчыкларда кулланылышта булган битлек, перчатка, билгесез сыйыкча салынган банкалар. Инстаграмда Роспотребнадзор белгечләре мөрәҗәгатьне игътибарсыз калдырды дип тә язылган. Социаль шелтәрдәге мәгълүматны хәзер прокуратура тикшерә. Татарстан прокуратурасы Тукай районында табылган чүплек турындагы мәгълүматны тикшерә. Бу вазифа район прокурорына йөкләнгән. Тикшерү барышында контроль органнарының гамәлләренә бәя биреләчәк. Шул исәптән халыктан килгән мөрәҗәгатьләр һәм экология өлкәсендә законнарны бозу очраклары да өйрәнеләчәк. Көне-төне исерекләр, тынычлык юк. Казанның Мәүлитов урамы 14-нче йортта яшәүчеләр йортка терәлеп үк төзелгән шәркәханәдән шулай дип зарлана. Безнең иҗат төркемәлеге сату нуктасына барды. Ничек итеп 3 ел буе законсыз рәвештә сәүдә итеп була? Бар якны да Фәрүзә Мәҗитова тыңлады. Менә ул халык зарланган сату нуктасы, аның элмә тактасы да юк. Монда аракы сатканнарын сатып алучыларыннан белергә була. Алар эшкә үтми, тиешле номерга шалтыратканнан соң товарны чыгарып бирәләр. Бу шәркәханә монда яшәүчеләрнең тынычлыгын алган. Менә монда иртә белән иртүк зур малайны җибәрергә куркам, монда хәтле барам артыннан. Равно вот жить невозможно вот в таком доме, отдыхать. Җирле халыкны аптыраткан әлеге шәркәханә законлы эшлиме, юкмы икәнен белер өчен хуҗасы белән сөйләшмәкче булдык. Тик үзләрен үзләре үк сатты. 15 минут элек эшлиләр иде. Безнең иҗат төркеме төшерүен сизеп алгач ябылдылар. Мәүлитов урамы 14-нче йортта урнашкан әлеге шәркәханә 1 ел чамасы эшли. Бу турда узып баручылар әйтә. Закрыть надо. А в чем проблема-то? Закрыть надо. В чем проблема? Сколько умерла? Мой сын умер. Янәшәдә эшләүче эшмәкәрләр дә канәгатьсезлек белдерә. Алкаши ходят, что пьяные, кому нравится. Урамдагы җиләк-җимеш сатучы әби-бабайлар әллә куркып, әллә игътибар итмичә шәркәханә эшчәнлеге турында белмәмешкә салышты. Белмим, авылдан килдем мин. Нет, я не курсы. Әмма дәүләт алкоголь инспекциясендә бу адресны яхшы беләләр. Бер генә түгел, 3 елдан артык канунга каршы эшчәнлек алып баралар диләр. Лицензия зашли, документларсы зашли, судлар аркылы решениялар булды, продукцияларын изымать иттек, полный суррогат сата. Закон белән көрәшеп булмыймы бу кешегә каршы? Үзебезнеңчә тырышабыз, эшлибез. Но монда и МВД безнең шәһәрнең бу ярдәме кирәк. Казанның эчке эшләр идарәсенә дә бу сату нуктасы таныш.
В отношении 45-летнего гражданина 3 апрельдә һәм 20 июльдә Горки полиция бүлеге инспекторлары тарафыннан 45 яшьлек ир-атка карата сатарга ярамаган товар белән законсыз сәүдә иткән өчен административ эш ачылды. 2 очракта да Иделбуй районы суды 1500 сумга штраф салыну турында хөкем чыгарды. Республика буенча быел алкоголь инспекциясе тарафыннан 17 мең литр контрафакт исерткеч эчемлек сатудан алынган. Быелның сентябрендә дәүләт сайты ширкәтханәләр турында яңа канун кабул итте. Депутатлар бу канунның үтәлешен тикшерә башламаган. Ни өчен? Чөнки аның бар менә урысча әйткәндә переходный периоды, менә шушы күчү вакыты инде 180 көн бирелде. Шуңа күрә менә бу законга инде без теге аларды мониторинг итәргә, шушы 180 көннән соң гына закон нигезендә башлый алабыз. Түбәнкама активистлары бүген мондый сату урыннарын мәктәпләрдән 150 метр ераклыкка күчерергә дигән тәкъдим белән чыкты. Канун буенча һәр муниципаль район бу араны үзе билгеләргә хокуклы ди депутатлар. Ә бу шәркәханә мәктәптән ерак урнашкан урнашуын, шулай да аның канунга каршы лицензиясез 3 ел буе эшләве сорау тудыра. Димәк, бүген штрафка караганда табыш бермә-бер зуррак, ә закон барыбер камил түгел. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Тикшерү комитеты Төркиядә ял иткәндә үлгән Татарстан кешесе фаҗигасы буенча җинаять эше ачты. Кама аланында туып үскән ир гаиләсе белән Манавгатка ял итәргә килә. Көннәрдән бер көнне хатыны белән кызы аны номерда үле килеш таба. Ирнең башы тәрәзәгә кысылган булып чыга. Тәрәзәнең үзеннән үзе күтәреп төшерә торган җайланмасы ватык булган дип фаразлыйлар. Бу фаҗиганың сәбәбен тикшерүчеләр ачыкларга тиеш. Татар дөньясы күгендә якты йолдыз иде. Бүген җәмәгатьчелек журналист, танылган шәхес, Звезда Поволжья газетасы мөхәррире Рәшит Әхмәтовны соңгы юлга озатты. Кыю каләм иясе кичә 66 яшендә авырудан соң вафат булды. Аны үз сүзен әйтә белгән, курку белмәс, журналистикада үрнәк шәхес дип искә алалар. Милләт җанлы, кыю фикерле, күп кырлы шәхес иде. Бүген хушлашу мәрәсименә килүчеләр бу сүзләрне еш кабатлады. Татар телле булмаса да, татар иштәлекле, татар мәгънәле, татар халкы турында борчылып язылган мәкаләләре һәм хәзерге заман журналистикасының югары үрнәге. Рәшит Әхмәтов белән хушлашырга дуслары, хезмәттәшләре, фикердәшләре, аны язмаларыннан гына укып белүчеләр дә килгән. Кулларында чәчәкләр, уйда истәлекләр. Курыкмыйча эшләде. Андый журналистлар аз хәзер. Курыкмыйча үз позициясен белеп, һәм ул позициясен ул бер качан да алдамады, һәм бер качан да кире какмады. Шундый тугрыклы үз позицияләр кешеләр, алар әлбәттә бик аз һәм андый кеше булырга бик авырда. Рәшит абый катлаулы, әмма максатлы тормыш юлын узды. Мин аны актив, еш кына уңайсыз, ләкин үз фикерен нык яклаучы кеше буларак хәтердә калдырам. Үз фикерен әйтә алды һәм шуңа тугры калды. Рәшит Әхмәтов Звезда Поволжья газетасын үз хисабына 20 ел дәвамында чыгара. Аны һәр пәнҗешәмбе сайын меңләгән укучысы көтеп ала. Иң беренче аның мәкаләсен укыйдым. Монда аны экономист белемендә, юрист белемендә, менә бөтен яктында киң белемле икәнлеге күренә, аның язмасында тарихны белгәнлеге, безнең милләтне яратканлыгы, татар милләтен яратканлыгы. Татар халкының иреге өчен, азатлыгы өчен бөтен көчен куйган газет аркылы шундый батыр шәхес булу белән хәтер истә калачак. Менә шушы якты йолдыз һәр вакыт безгә юл ачып, юл күрсәтеп, дөреслекне ялгыштан, хатадан аера торган газет иде ул. Рәшит Әхмәтов чыгарган гәҗитнең соңгы вакытта аерым бүлмәсе дә булмый. Һәр материалны ул хәтердән белә. Весь офис у него был в голове. Аның офисы да башында иде. Соңгы вакытта дачада яшәп эшләде. Татар иҗтимагый фикеренең Геркулесын югалттык. Рәшит Әхмәтов татар җырларын яратып тыңлаган, сәясәткә дә, мәдәнияткә дә якын була. Ул театрга еш йөри, спектакльләргә тәнкыйть мәкаләләре яза. Моның чыраштыкта инде әйтәм. Рәшит, карале малай, миңа гел әйтәләр, что син бер әйберендә үзең язмыйсың. Театр турында да, симфония, музыка турында да сиңа язып бирәләр ди. Юк, миңа бер кем дә язып биргән юк диде. Менә шунда мин аның интеллектының нинди югарылыкта икәнен аңладым. Аның йолдызы сүнмәс диләр. Бүген улы әтисе эшен дәвам итәчәкмен дип ышандырды. Спасибо, папа. За правду и родину. Твоя душа вечна. И урыны җәннәттә булсын, җәннәттә булсын. Мәрхүмне Яңа Татар зиратына җирләделәр. Гөлнас Сайфетдинова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы.
Қытайдағы провинциялар белән сәүдә икътисади хезмәттәшлекне киңәйтү өчен Татарстанның мөмкинлекләре бик зур. Бу хакта Рөстәм Миннеханов Россия һәм Кытай төбәкара хезмәттәшлек советы рәистәшләре белән очрашуы барышында хәбәр итте. Ул видеоэлемтә аша уза. Утырыш Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров һәм Кытай Халык Республикасы дәүләт советы әгъзасы Ван Юн рәислегендә уза. Хәзер Татарстанның күп кенә Кытай провинцияләре белән килешүе бар. Рөстәм Миннеханов билгеләп үткәнчә, апрель аенда республикага Кытайдан медицина битлекләре, бокслар һәм битлек җитештерү җиһазлары, ИВЛ аппаратлары кайтарылган иде. Республика туризм өлкәсендә хезмәттәшлеккә, шулай ук Европа, Көнбатыш Кытай транспорт коридорын актив үстерүгә дә зур игътибар бирә. Бер елдан Татарстанда смарт телевизорлар җитештерүче икенче завод барлыкка киләчәк. Бу хакта бүген президент Рөстәм Миннеханов инде Higher Industry Рус оешмасы генераль директоры Сунь Жэньшуохуа белән сөйләште. Хәзер Higherның яр Чаллыда суыткыч һәм кир юу машинасы җитештерүче заводларда бар. Киләсе елга әле тагын әзер продукция склады да төзеләчәк. Шулай ук бүген Higher Industry Рус белән Алабуга махсус икътисади зонасы арасында килешү төзелде. Җәмәгать транспортында уздырылачак федераль экспериментка Казанда кушылачак. Моңа карап, юл хакы артмасмы? Реальное время сайтыннан укып таныша аласыз. МКС Халыкара космос станциясендә Татарстан егете бүген иртән Байконур космодромыннан озак вакытлы экспедициягә кузгалдылар. Команданы Роскосмос космонавты якташыбыз Сергей Рыжков җитәкли. Ул тумышы белән Татарстанның Бөгелмә шәһәреннән станциягә барып җиткәнче ракета 2 тапкыр җир тирәле әйләнгән. Космоста космонавтлар 50ләп эксперимент үткәрәчәк. Моңа кадәр Сергей Рыжков космоста 173 тәүлек булып кайткан иде. Республикада татар сүзе конкурсы башлана. Анда татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укучылар катнашачак. Конкурсны Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе гамәлгә куя. Иҗади ярышта катнашу өчен нинди шартларны үтәргә кирәк соң? Хәбәрчебез танышты. Татар сүзе бәйгесе менә шушы максатны да куя. Татар шигъриятен безнең татар халкына янәдән төрле чаралар белән төшерү. Чөнки кызыксыну уяту. Татар тамашачысы һәңле сөйләмгә, сәнгатьле укуга, матур шигырьләргә сусаган ди Алпат җырчы. Конкурсында туган телебезне саклау, үстерү, төрле чаралар аша моңа теләктәшлек күрсәтү максатыннан үткәрергә булганнар. Без тырышабыз һәрбер кешегә барып җитәргә, һәрбер кешенең әлеге бәйгегә кузгатырга. Конкурста үзешчән һәм профессионал сүз осталары катнаша. Яшь чикләүләре юк. Таланты булган һәр кеше үзен сынап карый ала. Шигырь, проза, мәсәл жанрын сайларга мөмкин. Абдулла Тукай гына түгел, сез Алишны сөйли аласыз, сез Гөлшат Зәйнәшевны сөйли аласыз, сез хәзерге Луиза Янсуарларны сөйли аласыз. Безнең Мөхәммәд Мәдиевләребез бар, онытып бара торган. Торналар төшкән җирләрне 41нче елгы бөтен аның романнарын, повестьларын күтәреп сез тамаша сәҗиде кичкенә генә бер эзек булсын. Видеоязмалар быелның 15 декабренә кадәр кабул ителә. Аларны экрандагы адрес буенча юлларга кирәк. Катнашучыларны танылган язучылар, артистлар, фән эшлекләре бәяләячәк. Алар нәфис сүз жанрын үстерергә, әдәби хәзинәбезне барларга, талантлы башкаручыларга ярдәм итәргә телибез диләр. Сәхнәдә шигырьне сөйләгәндә интонация булырга тиеш, аның мәгънәсен аңлап сөйләргә тиеш, аның шигырьнең иченә кирип сөйләргә кирәк. Менә шул вакытта гына шигырь синең йөрәктән чыгып, ул башка кеше йөрәгенә барып җитә. Иң матур итеп сөйләгән өчен акча да алырга мөмкин. Конкурсның премия фонды 1 миллион сум. Җиңүчеләр катнашында гала-концерт 21 февраль туган тел көнендә филармониядә узачак. Гөлназ Гыниятова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанга Россиянең иң танылган моднига, мода тарихчысы, кием дизайнеры Александр Васильев килде. Татарстан милли музеенда ул милли киемнәр белән таныша, соңыннан үз коллекциясен дә Казанда тәкъдим итәргә теләвен белдерде. Милли модага Александр Васильев нинди бәя бирә соң? Илгиз Шакуров дәвам итә. Гадәттә ул телеэкран аша заманча киемнәргә бәя бирсә, бүген милли киемнәр күрергә килгән. Мода тарихчысы, танылган телевидение алып баручысы Александр Васильев Казанда. Үзенең укучылары белән ул Татарстан милли музеена килде. Мы говорим вам здравствуйте, чтобы пожелать вам счастья нового. Кунакларны алты телдә сәламлиләр. Татарстанда яшәүче күпчелек милләтләрнең киемнәре бар монда. Монсы Алтын Урда чорыннан, буларын авыл кызлары кигән. 19 гасырга караганнары да бар. Кызыксындырган костюмнарны фотога төшерәләр. Шул арада Александр Васильев тәнкыйтьләп тә ала.
Мне нравятся пластиковые украшения. Я не люблю стразы из пластмассы. Татар киеменең нигезен 16 гасырдагы менә шундый костюм алып тора диләр. Әлбәттә, аны бары тик байлар гына кия алган. Ләкин бу киемнәрнең кайбер элементлары безнең көннәргә кадәр килеп җиткән. Мәсәлән, соңгы елда республика җитәкчелеге кия башлаган якалы милли костюмнар шул чорга карый. Аларда чигелгән милли бизәкләр шулай ук тарихи ядкар. Вы не путайте мировую моду. Дөньяви мода белән миллине бутарга ярамый. Сүз дә юк. Милли кием сезнең өчен мөһим, чөнки традицияләрне саклау һәр халыкның бурычы. Сохранить вашу традицию. Вы ее сохраняете и должны сохранять. Татарстан милли музее яңа проект башларга җыена. Милли киемнәрне пыял артында гына түгел, ә театраль тамашада күреп булачак. Костюмнарның без инде күп еллар җыябыз, без аларны каян алабыз дигән сорауга фондта сакланган костюмнарга нигезләнеп, алар инде эшләнелә. Күбрәк инде соңгы чордагылар әйбәттә 16, 17, 20 гасырдагы костюмнар. Бүген милли музейда тагын бер күргәзмә ачылачагы билгеле булды. Александр Васильев биредә үзенең коллекциясен тәкъдим итәргә ниятли. Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Данил Мастер белән бергә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру. Бүләккә Казан шәһәр Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Данил Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көне якын чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда көннең беренче яртысында аяз булса да, икенче яртысында кояш булытлар артына яшеренәчәк. Республикабызның кайбер районнарында кыска вакытлы яңгыр яву ихтимал. Көндез урыны белән 20 градуска кадәр җылы. Төньяк көнчыгышта +17 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Менделеевста иртән кояшлы, ә кич белән булытлы һава көтелә. Алдагы көннәрдә Атлантик циклонның атмосфера фронты республикабызда һава шартларына берникадәр үзгәрешләр кертә башлый. Әпәнҗе шәмбе төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта көндез һава шартлары уңай булса да кичкә таба булытлы булачак. Җилдә көчәя. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә алмашынучан булытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта иртәнге сәгатьләрдә көн кояшлы булачак, явым-төшемнәрсез. Күңелдә кояш булса, булытлы көннәрдә аны караңгылата алмас ди халык әйтемнәрендә. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буңар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Буыннарны операциясыз даулау технологиясы автора Оксана Кузина сүзләре бу. Үз пациентларыбызга без катлаулы хирургияләр аша дәваланудан баш тартырга киңәш итәбез. Бары бер укол артрозның соңгы стадиясендә һәм некроз вакытында авырткан буынны саклап калырга мөмкинлек бирә. Буыннарны төрле яшьтә тулы тормышка кире кайтарып булганын доктор Оз медицина үзәгенә килеп инаныгыз. Что, накипело? Да нет. Забудьте о накипи. Гейзер Макс работает в 6 раз дольше обычных фильтров. Гейзер Макс фильтры суны йомшарту өчен кулланыла. Ул гадәти фильтрларга караганда суны юшкыныннан 6 тапкырга яхшырак чистарта. Чистартылган суда табигый минераллар һәм файдалы микроэлементлар кальций, магний, калий саклана. Башкалабыз Казанда алмашынучан булытлы һава көтелә. 18 градуска кадәр җылы. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 52%. Җирнең магнит каратыныч. Республикабызда яшәүчеләрнең артык акча чыгармый гына сәламәтлеген кайгырту мөмкинлеге бар. Октябрьнең 1-сеннән 31-на кадәр Фармаимпекс арзан бәяләр аптекаларында купи выгодно акциясе дәвам итә. Сәламәтлегегезгә игътибарлы булсагыз иде. Покупай выгодно в аптеках Фарма Импекс. Дитролекс 1172 рубля. Визин 293 рубля. Крион 10233 рубля. Выбирай ближайшую аптеку. Аптеки Фарма Импекс. Аптеки низких цен.